Исәнмесез, дуслар. Игътибар үзәгендә бүген Сочи 2014 Олимпиадасы. Урамда барганда да, транспортта да шул турыда сөйләшәбез. Менә минем үземә 1980 елда Мәскәүдә булып узган җәйге Олимпиада искә төште. Ул вакытта безнең спортсменнар беренче урынны алып 195 медальгә ия була. Узганга кире кайтуым юкка түгел. 34 ел элек Мәскәүдә Олимпиада ачылу тантанасында бер төркем гимнастлар да чыгыш ясый. Алар арасында безнең шәһәрдәшебез Гүзәл Юсупова да була. Бүгін де істе. Искә төшергәндә ничектер дулкынланасың, сөенәсің, шу вакытка кайтасың. Ул безнең өчен шундый безнең ил өчен горурлык. Менә хәзердә карап утырганда кышкы Олимпия уеннарын искә төште. Ничек грандиозный ачышлар, ничек Мәскәү Олимпиадасында безне тырыштылар инде, ничек дип әйтим инде, күнегүләрне эшләгәндә автоматизмга хәтта җиткереп. Бу елны уже карыйбыз кышкы уеннарында. Наушниклар белән и шуның хәтле зур конструкциялар, автоматизация шундый, прогресс күренә технологиядә. Ул вакытта менә бию һәм спорт күренешләре 3 сәгать дәвам итә. Онда 16 000 спортсмен, профессиональ артистлар һәм үзешчәннәр катнаша. Менә сезнең эш нидән гыйбарәт иде? 80 елны мин укыдырым Казанда физкультура югары белем йортында. Минем специализация спортивная гимнастика. Безнең композицияга именно гимнастлар кирәк иде. Шуңа күрә бөтен безнең ил буенча бөтен физкультура югары белем йортлардан гимнастларны җыйдылар. Безнең композиция күренә фон булып та без анда басып торабыз, кайбер менә акробатлар батутта сикергәндә, пирамидкаларда ясаганда трудовые резервы тоже безнекеләр түгәрәк ясап фон создавать итеп тордылар инде. Безнең композиция олдан казачок бию кебек булырга тиеш иде. Но аннары инде нишләптер аны кистеләр дә, буталчылык килеп чыкты. Аблай бик матур, как бию дип әйтимсең, гимнастический композиция дип әйтимсең, бик матур иде ул беренче вариантта. И без менә видеодан интернетта карасак, без алсу костюмда анда чыгыш ясыйбыз. Менә шушы фоторәсемдә менә безнең шушы алсу костюмнарда. Менә бу төштә минем кырда роза басып тора инде. Хәзердә искә төшерсәм шуң хәтле ничек дип әйтим инде. Тырышлык булган дип әйтимсең. Яшьлек. Иртәнге 7дән кичке 7 хәтле без репетировать иттек. Безгә Олимпия уеннарының ачылышында катнашканың өчен бирделәр диплом и менә значоклар. Җыелган без бөтен илдән бит. Анда туганлашып бетәсең. Ничек дип әйтим инде, менә бер-бергә үссидә булды. Үссе булгачтын кемдер аннан җылыткан хәлләрдә булды инде. Ачылу тантанасында информацион таблода хәтта космостан космонавтлар Леонид Попов белән Валерия Рюмина сәламлиләр. Менә синең өчен менә тагын нинди күренешләр истә калды? Анда бит әле кемнәрдер утырып ниндидер фон ясап утырышлар да бар. Менә ул бик кызык. Фонны менә рәсем ясый бит стадионның фонында. Анда военныйлар утыра. Военныйларның 3 флажок.
флажоктың бір яғы бір түсте, бір яғы икенче түсте. И олар олимпиаданы бик күрмиләр. Олар осталарын таблода чыга номерлар. И шул номерга карап һәр военный үз флажогын күтәрә. Шул флажоклардан шундый рәсем булып чыга. Бик кызык ул. Именно олимпийский огоньна да җигергәндә безнең инде спортсмен олар шул военныйлар үзләренең конструкцияларын күтәреп баш өстенә аңа юл ясыйлар безнең главный олимпия утына. Ул вакытта 22-нче җәйге олимпиада булса, менә без хәзер карап утырганы да 22-нче кышкы олимпиада. Менә бу саннарның шулай тәңгәл килүе ничек тамамланыр микән? Менә элеккедә Олимпия уеннары үткәреләдер бер елны, кышкысы да, җәйгесе дә. Бер елда үтәдер. Бер елда үтәдер. Хәзер инде менә бер елда үткәрелсә җәйге Олимпия уеннары да, кышкылары 2 елдан соң кышкысы үткәрелә инде. Олимпиада уеннары үткәрү өчен ул илгә бик зур горурлык, почет, почтение и престиж. Шушы кышкы Олимпия уеннарын үткәрү безнең илдә, димәк, шитилләр безне хөрмәтлеләр, мин үзебезнең илнең кышкы Олимпия, Сочи Олимпия уеннарының катнашучыларының, спортсменнарның югары дәрәҗәгә җитүләрен, күп медальләр алуларын бик телим. Шуны әйтәсем килә. 1900 елны үткәргән Олимпия уеннарында беренче тапкыр катнашалар хатын-кызлар и безнең Российская империя. Димәк, шул Олимпия уеннарында хатын-кызда үзенең совершенствосын күрсәтә ала. Һәр хатын-кызның мин туз гәүдәле, матур йөрүен телим. Biz sizge birнеше күнегүләр тәкъдим итәбез. Беренче күнегү ике ияк булмасын өчен. Аякларны айырып басабыз. Кулны күтәрәбез өскә таба. Һаваны сулыйбыз, эшне җыябыз, ияк белән өскә таба сузылабыз. Аннары кулларны артка таба җибәреп, аска төшерәбез. Һава чыгарабыз, иякне күкрәккә таба тартабыз. Күп хатын-кызларның шушы урынында мускуллар асылып тора. Бу күнегү шушы мускуллар өчен. Бу күнегүне ясаганда шулай ук һава сулаганда иякне өскә таба күтәрәбез. Эшне үзебезгә җыябыз. И аннары кулны төшергәндә инде расслабляться. Куллар гәүдәгә терәлеп тора. Аларны әкрен генә өскә таба артка өскә таба күтәрәбез, җибәрәбез. Үч төпләре бер-берсенә якынаялар. Күтәргәчтен үч төпләрен борабыз түшәмгә таба. Аннары әкрен генә төшерәбез үз урынына. Өченче күнегү ятып эшләнә. Ул күнегү билдән түбән органнарның мускулларын ныгытыр өчен иң беренче һава сулаганда ишне кабартабыз. Һаваны чыгарганда ишне ныгытып үзегезгә җыясыз, билне идәнгә таба тирисез. Аякларны 18 см гына күтәртәсез. И шул киеш аякларны тотасыз. Күпме сезнең көчегез бар, күпме тотып тора аласыз. Аннары инде аякны төшерәсез, расслабляться итәсез. 4нче күнегү йога системасыннан ул бердән-бер күнегү шиберләнеп, матурланып китәр өчен. Бу күнегүдә терсәккә терәлеп, күкрәкне өскә таба күтәрәбез, башны артка җибәрәбез. Шушы хәлдә 10 секунд торабыз. Аннары үз хәлегезгә кайтасыз, расслабляться итәсез. Менә тагын бер сер әйтәм. 5нче күнегүдә бүтән мускуллар да эшли. Сез аны эшләргә тиеш. Бу күнегүдә аяклар мөмкин хәтле киңрәк басабыз. Куллар билдә. Гәүдәне алга таба төшерәбез. Эш җыелган, арка туры. Илгәчтен кулларны куябыз идәнгә. Кулларны алга таба атлатабыз. Бармак башларына күчәбез. Хәзер артка таба барабыз куллар белән.
у кешегә аякларны күчерәбез. Тагын алга таба күпме ясый аласыз, шуны хәтле ясыйсыз. Сез бу күнегедә бөтен мускулларның эшләгәнен туярсыз. Һәр вакыт зифа буйлы шибәр булыгыз. Шәрик биюләре хатын-кыз сәламәтлеге өчен бик тә файдалы, бигрәк тә билдән түбәнге өлешләргә. Менә шушы сәламәтлек ягын уйлап, шушы биюгә керештеңме, әллә инде кичкенәдәнме? Гомумән биюләр белән мин кичкенәдән шөгыльләнәм. Төрле биюләр элек әле Сөмбел ансамблена йөри идем. Шунда биеп йөргән чаклар бар мәктәптән, садик вакытымнан ук инде. Шәрик биюләре белән мин 10 ел элек шөгыльләнә башладым. Бик файдасын күрәм. 3 ай элек мин әни булдым. Бала табырга да бик җиңеллек күрдем инде. Шулай ук хатын-кыз сәламәтлеге өчен һәм матурлыгы өчен шәрик биюнең файдасы бик күп. Беренчедән, хатын-кыз авыруларын булдырмаска ярдәм итә, кан әйләнешен яхшырта, организмнан шлакларны чыгара, умыртка сөяген ныгыта, варикоз була инде хатын-кызларда күпчелек. Шуннан да бик әйбәт котылу чарасы, целлюлиттан ярдәм итә. Матурлыкка килгәндә ябыктыра, хатын-кызлар өчен бик мөһим. Гәүдә сылулана, нәфисләнә, йөреш үзгәрә, үз-үзеңә ышанычлык арта. Әйтеп киткәнчә, бала тапканда да бик җиңел була. Һәм бала тапканнан соң хатын-кыз бик озак үз хәленә кайта алмыйчы интегә дисәк тә була. Бу шуннан да бик әйбәт чара. Гомумән эчке органнарга бик әйбәт массаж, шәрик биюләрендә булган күнегүләр, тряска күнегүе көнгә 2-3 минут ясасаң, ябыктыра һәм целлюлиттан бик әйбәт булышлык итә. Салмак кына да бии торган күнегүләр бар, тиз күнегүләр дә бар. Бу инде стильгә карап, биюнең стиленә карап, тряска бигрәк тә тоже резкий булырга тиеш. Шәрик биюләре белән төрле яшьтә дә шөгыльләнергә мөмкин. Шулай да менә син биюче буларак, әйтәле, кичкенәдә ничә яшьтән шөгыльләнә башларга мөмкин икән? Ул кичкенә балаларга зыянлы түгелме? Шәрик биюе белән 5 яшьтән алып 60 яшькә хәтле шөгыльләнә алалар хатын-кызлар. Бу кичкенә кызларга да бик файдалы, сыгылмалыкны арттыра. Йөрешне матурая яшь бәләкәй кызларның, инде хатын-кызларга әйтеп үттем. Өйрәнүе авырмы соң менә? Юк, өйрәнүе авыр түгел. Инде 1 айдан соң результатлар күрергә мөмкин. Инде хатын-кыз үзен рәхәт хис итә, матур хис итә, бит үзгәрә, яшәреп китә дисәк тә була. Йөрешләр матурая. Димәк инде менә сәламәтлек өчен иң файдалы биюләрнең берсе. Монда бөтен органнарда эшли, бөтен мускуллар хәрәкәттә була. Бик дөрес. Әлбәттә, моны бу биюләр белән шөгыльләнер алдыннан врач белән киңәшергә кирәк, чөнки онкологик ширле хатыннарга бу бик рөхсәт ителми. Һәм әгәр дә авырлы хатыннар булса, аларга дагы махсус программа булырга тиеш. Кайбер күнегүләр эшләргә ярамый.
Һәм хатын-кызлар яшәрә, матурая, ирләр безгә ошый башлый. Арганлык бетә менә эштән соң, әгәр дә биюгә барсаң, настроениелар, кәефләр күтәрелеп китә, арганлык бетә. Һәрберебез матур булып калыйк, яшь булып калыйк. Кызлар, туташлар, ханымнар, сөйлегез, сөйегез, ярата һәм яраттыра белегез. Сау булыгыз.